Ant Таулары авазы радиосы хакыйкать яктылыгы тапшыруын тәкъдим итә. Исәнмесез, кардәшләр. Үзен дөньядагы иң бәхетле кеше дип санаучы бар микән? Минемчә, дөньядагы иң бәхетле кеше булырга телисеңме дип сорау хәерлерәк булыр. Менә мәсәлән, син үзеңне никадәр бәхетле дип саныйсың? 10 баллы системаны алсак, син үзеңә ничәле куяр идең? Ничек уйлыйсың? Иң югары бәяне куяр өчен сиңа нәрсәләр җитми? Бәхетең матди якка бәйле икән, бәхет турында сөйләшеп тә торасы юк. Бәхетле булу түгел, хәтта канәгать тә булмаячаксың. Шундый бер икътисади кагыйдә бар. Мохтаҗлыклар шиксез, тик мөмкинлекләр шикле. Димәк, бәхетне бөтенләй башка нәрсәдән эзләргә кирәк. Кызганыч, ләкин шушы гади генә нәрсәне бик күп кешеләр аңламый. Шунлыктан аларның акылы бәхет өчен ябык. Ә менә синең өчен мин бүген бик шат, чөнки син бүген бәхетле булуның сирен ишетәчәксең. Аны безгә Гайса Мәсих ачып бирде. Ләкин моны бөтен бәхетсезлекләрдән дә коткаручы гади бер дава булыр дип көтмә. Гайсаның сүзләре турында тирәнтен уйлан. Хакыйкать кыйммәтле хәзинә сыман, ә хәзинә җир өстендә ятмый. Инҗилне тыңлавыбызны дәвам итәбез. Гайса каягына бармасын, аның янына һәр вакыт халык җыела торган иде. Ә бик күпләрне аның Алла патшалыгы турындагы өйрәтүләре үзенә тарта иде. Шуны тыңларга йөри иде халык. Гайсаның сүзләре йөрәккә үтеп керә. Һәр ишеткән сүз һәр берсенең тормышын үзгәртә иде. Фәкыйрләр, сез бәхетле, чөнки Алла патшалыгы сезнеке. Карыннар ачлар бәхетле, чөнки туйначаксыз. Җылаучылар бәхетле, чөнки көләчәксез. Рәхмәт, рәхмәт. Кешеләр сезгә адәм улы өчен нәфрәт тотканда, куганда, хурлаганда, кабул итмәгәндә сез бәхетле. Шулай булганда шатланып биегез. Чөнки күкләрдә әҗрегез зур булыр. Аларның аталары да пәйгамбәрләр белән шулай эшләгәннәр. Шуннан соң Гайса борынгы пәйгамбәрләр әйтеп калдырган кишәтүләрне кабатлады. Бүген бай булганнарга кайгы. Җитәрлек юандыгыз. Ул бай булырга теләми. Ләр ул. Бүген көлгәннәргә кайгы килер, чөнки тиздән җыларсыз. Еш кына Гайсаның сүзләре алар ишетергә теләгәннәрнең нәкъ киресе иде. Сезне бар кешеләрдә мактый икән, кайгы сезгә. Чөнки аталары да ялган пәйгамбәрләрне шулай мактаганнар. Ә тыңлаучыларга әйтәм, душманыңны ярат. Душманнарыбызны яратыргамы? Ә Кайсар кемсең? Үзегезгә нәфрәт тотучыларга яхшылык эшләгез. Рәнҗетүче өчен дуга кылыгыз. Бер яңагыңа суккан кешегә икенче яңагыңны да куй. Үз киемеңне тартып алган кешегә күлмәгеңне дә бир. Сораучыны һич тә буш итмә. Әйбереңне тартып алсалар, аны кире сорап алма. Үзегезгә теләмәгәнне башкаларга эшләмәгез. Юк инде, ул римлеләрне күз алдында тотып әйтмәй. Я булмаса, җан кайтаргыч Самарияләрне Ходай үзе дә яратмый аларны. Гаип итмәгез, үзегезне дә гаип итмәсләр. Хөкем итмәгез, үзегез дә хөкем ителмәссез. Кичерегез, үзегез дә кичерелерсез. Алып бар безне Гайса. Үзегезне яратучыларны гына яратсагыз, сезгә нәрсә өчен рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшли. Үзегезгә яхшылык кылучыга гына яхшылык кылсагыз, нәрсә өчен сезгә рәхмәт әйтергә? Гөнаһлылар да шулай эшли. Алып бар безне, остаз. Юк. Душманыгызны яратыгыз. Бурычка биргәнне кире өмет итмәгез. Шулай эшләсәгез әҗрегез зур булыр. Һәм Аллаһның балалары булырсыз. Чөнки ул яхшыларга да, явызларга да михербанлы. Атагыз кебек, сез дә мәрхәмәтле булыгыз.
Гайса еш кына тирә юнендәге кешеләрне аптырашка калдырып, акылга сыймастай эшләр эшли иде. Бер вакыт шулай Капернаумның ыгы-зыгылы сәүдә үзәгеннән үтеп барганда, салым җыеп утыручы картны, Маттай Левине күреп алды. 17, 18, 19, 20. Минем бүтән юк. Ничек инде бүтән юк? Ул безне алдалап Ялганчы икән. Маттай кебек салым җыючыларны алдаганнары өчен халык күрә алмаган. Ләкин Гайса Маттай янына килеп, аңа сүз катты. Миңа ияр. Ярый, Раббым. Xudayım üzün irat mini Şın küngülden dığa kılırga Buysundur gurur yüreğini Senin alda ihlas bulurga Buysundur Аллаһы белән яшәүдән бары уңышлар һәм бетмәс төкәнмәс бәйрәмнәр генә көткән булсаң, Гайсаның бәхетлелек турындагы сүзләре сиңа ошап бетмәс. Бер яктан, Аллаһы чынлап та бийек һәм үзе артыннан баручыларның тормышында ул күп мөгъҗизалар тудыра. Икенчедән, аның артыннан баручы булганың өчен газап чигү иң зур бәхет ди Гайса. Сине гөнаһ кыллыгыннан коткару өчен Аллаһы үзенең бердән-бер улының тормышын курбан иткән. Аллаһы яратуының бөтен тирәнлеген аңлаган кеше Аллаһы белән иң якын, иң тирән мөнәсәбәтләрдә яши. Үзеңне яратканны тойганың бармы синең? Юк, ниндидер яхшы сыйфатларың өчен түгел, тулысынча бөтен бар булганың белән, хәтта иң әшәке җитешсез якларың белән дә бергә. Нинди генә әшәкелекләр эшләсәң дә, сине барыбер яратачаклар икәнен тойганың бармы? Бармы синең шундый кешең? Аллаһының яратуы шиксез. Ул теләсә нинди вакыйгалар эчендә дә күңелгә шатлык, иминлек бөркеп тора. Башкаларның бәхете тәккәбер йөрәклеләрдә явызлык уята. Чөнки изгелек һәм Аллаһы яратуы аларның гынаһын ачып бирә. Моңа бер кем дә ваемсыз кала алмый әлбәттә. Аллаһы яратуын кабул итмәүчеләр бу яратуны башкаларга күрсәтүчеләрне, башкаларга таратучыларны күрә алмый башлыйлар. Аларга нәфрәтләнәләр.
Менә ни өчен Гайса үзенең исеме өчен газап чигүчләрне бәхетлеләр дип атый? Димәк, аларның тормышы аша Гайсаның яратуы кешеләрнең йөрәгенә барып җитә. Берәүләргә бу ярату мәңгелек тормыш бирә, аны кабул итмәүчеләр мәңгелек үлемгә хөкем ителәчәк. Чынлап та бәхетле буласың килсә, Аллаһының яратуыннан баш тартма, йөрәгеңнең капкаларын япма. Гайса үзе менә ишек төбендә шакып, басып торам ди. Аллаһы өчен өметсез кешеләр юк. Раббыга бары бер генә нәрсә мөһим. Аның яратуына эндәшәме синең йөрәгең? Кешене өметсез бу дип бары кешеләр генә атый. Үзенең кабиләдәшләре өчен шундый өметсезләрнең берсе салым җыючы Леви булган. Чөнки ул беренчедән басып алучыларга, римлеләргә хезмәт иткән, икенчедән ул төрле юллар белән алдалап, кабиләдәшләреннән үзенә акча суыра торган булган. Юкка гына аларны яһүдләрнең остазлары бурлар дип атамаганнар инде. Өченчедән, салым җыючыларга имансызлар белән эш итәргә туры килгәнгә күрә, аларны дини йолалар үтәү өчен чиста түгелләр дип санаганнар. Буларның барысын белә торып та шушы хезмәткә алынырга аны нәрсә тарткандыр дип уйлыйсыз? Әлбәттә, акчага хирыслык. Күрәсез, акча аңа бәхет китермәгән. Аллаһы үзе аннан җирәнмәвен, киресенчә кабул итүен, алай гына да түгел, үзе белән барырга тәкъдим итүен күргәч, Леви бар нәрсәсен ташлап Гайсәгә иярә. Әгәр акча аны бәхетле иткән булса, ул шулай эшләр идемени? Әлбәттә, Гайса сиңа дөньялыкта алтын таблар вәгъдә итми. Ул сиңа шул кадәр ярату тәкъдим итә ки, бу ярату синең йөрәгеңнән тулып, ташып чыгачак. Ташып чыккан ташкын башкаларның яратуга сусаган йөрәкләрен сугарачак. Һәм бу яратуны бернинди киртәләр дә тоткарлый алмас. Бу ярату явызлыкка игелек белән кайтаручы ярату. Бу ярату каргаучыларны фатихалаучы ярату. Бу ярату Аллаһы Тәгаләнең үзе кебек иксез шиксез. Әнә шундый бәхетне теләсәң, Аллаһыбыз һәм коткаручыбыз Гайса Мәсих артыннан бар. Аның сүзен һәр көн укы һәм үтә. Әгәр татарча Инҗил китабың юк икән, адресны язып ал. Без аны сиңа бүләк итеп җибәрербез. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Шулай ук бүген тыңлаган Гайса видеофильмында бүләк итеп җибәрә алабыз. Адресыбызны кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Безгә язган һәр хатыгызга җавап бирербез. Хушыгыз, дуслар. Аллаһның иминлегендә булыгыз. Құдайны дамлагыз, исемен чакырыгыз, бар халыклар арасында эшләрен белдерегез. Һәр көнне аны зурлагыз, аңа таман җырлагыз, аның бар мөгъҗизалары турында сез сөйләгез. Һәр көнне аны зурлагыз, аңа таман җырлагыз, аның бар мөгъҗизалары турында сез сөйләгез. Кешеләрнең күңелләре куансын, бар кешеләр аның изге исме белән мактансын. Һәр көнне аны зурлагыз, аңа таман җырлагыз, аның бар мөгъҗизалары турында сез сөйләгез. Һәр көнне аны зурлагыз, аңа таман җырлагыз, аның